Әлхәмдүлилләһ, Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин, вассалату вассаламу аля расулина ва набиина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин, ва аля мән табиахум би ихсанин иля яумиддин, ва ашһаду ан ла илаһа иллаллаһ, вахдаху ла шәрикә ләһ, ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху саллаллаху алейхи ва саллям. Усыйку ибадаллах, ва я аввалан битакваллах, фаттакуху ва ати'ух, инналлаха ма'аллазина аттакау валлазина хум мухсинун. Я айюхаллазина аману, иттакуллаха хакка тукатих, ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Барча әләмнәр Раббысы булган Аллаһ субханаху ва таалагә хамду саналарыбыз, һәр күркә мактау олуглауларыбыз булсын. Барча әләмнәргә рәхмәт һәм нур булып җибәрелгән сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу тааля алейхи ва сәлләм хәзрәтләренә, әһле бейтлары белән сахаба-и кирамнарына һәм кыямәт көненә кадәр аларга ихсан белән һәр төрле изгелектә ияргән бәндәләргә дә хәер, дуа, сәламләребез, өммәтең дигән күңелләребездән туктаусыз салават-и шәрифәләребез ирешсен. Шәһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, Аллаһдан башка иләһ юк, ибадәткә хаклы зат, Ул бер, Ул бар, Аның шәрике, тиңдәше юк, һәм шәһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, тәхкыйк, дөреслектә, Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм, ул Аллаһ Раббыбызның колы, бәндәсе, Расуле, пәйгамбәре икәнлегенә. Аңа янәдән дә Раббыбыз Аллаһның хәер-дуасы һәм сәламе булсын. И Аллаһның коллары, әүвәлән үземне һәм сезне тәкъвалык белән васыять кылам. Аллаһга тәкъва булыйк, итаать кылыйк, буйсыныйк. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә үзенә тәкъвалык һәм ихсан изгелек итүчеләр белән бергәдер. Һәм мөбарәк китабында әйтә, И иман китергән бәндәләр, Аллаһ Раббыгызга чын тәкъвалык кылу белән тәкъвалык кылыгыз һәм үлә күрмәгез, мосылман булмыйча. Аллаһ Раббул Иззә үзенең дусты булып яшәвебезне һәм иман өстендә мөселман булып бу дөньядан китүебезне җөмләбезгә нәсыйп итсен. Дин мөбиндә булган азиз кардәшләрем, ерак якыннардан шушы җомга ибадәтен үтәр өчен, кыйблага юнәлгәннәрнең сафларында булыр өчен килгән мөселман кардәшләрем, бүген безнеке Сәйидул Әйям, Көне, атна көннәрнең хуҗасы, мөбарәк җома көнедер, яумул җумуа. Аллаһ Тәгалә шул ибадәткә багышланган аятлар иңдерде. Коръәндә аерым бер сүрә бар, Суратул Җумуа, 62 сүрә. Менә 11 аяти кәримәдә Раббыбыз бу ибадәтнең фарызлыгын безгә аңлата. Ягъни бу ибадәт безгә фарыз, бу аяти кәримәгә бинаен әйтергә мөмкин. Менә бу көннәребез, бу ибадәтләребез безгә һәм сезгә һәм бөтен өммәтебезгә мубарак булсын. Ике атна арасында гөнаһларыбызга һәм өстәмә өч көнне гөнаһларыбызга бу ибадәтләребез кәффарәт булсын. Калебләребезне сафландырып, тасфиятул кальб, тәзкиятун нәф, нәфесләребезне паклап, тәрбиятур рух, рухыбызны тәрбия кылып, калебләребезне сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям гүзәл әхлак сыйфатлары белән зиннәтләргә нәсыйп итсен һәм бу ибадәтнең сер, хикмәт, нәтиҗәләренә Раббым ирештерсен, тәкрарларын күрергә муяссәр әйләсен. Дин мөбиндә булган азиз кардәшләрем, бүген безнеке Мөхәррәм аеның икенче көне. Мәгълүм булганча, 20 сентябрьдә ахшам вакыты белән, кояш бату белән безнең яңа аебыз, хиләлебез туды. Ул да булса кирәк, Мөхәррәм ае. Мөхәррәм аеның беренче кичәсе 20 сентябрьдә иде. 21-ндә безнең беренче көнебез булды. Бүген икенче көнебез һәм беренче җомабыз. Һәм дә безнең яңа елыбыз башлады, яңа сәнә исламия. Ахшам вакытыннан соң без 1438 һиҗри елны озаттык, яңаны 1439-нчыны каршы алдык. Менә бу вакыяларда без уйланырга тиешлебез. Безнең бер елыбыз гына китмәде. Безнең гомеребезнең, хаятыбызның, тормышыбызның бер елы китте, бер өлешебез китте. Ә хаят, тереклек, умер, жизнь, бу Аллаһның зур нигъмәте. Чөнки кыямәт көнендә сөекле пәйгамбәребезнең хадис шәрифе бар, ул әйтә, Адәм баласының ике аягы кубарылган урыныннан кузгалмас, биш нәрсә хакында хисабын бирмичә. Хисап, отчет. Беренчесе, умер хакында, хаят, жизнь, Аллаһның зур нигъмәте. Кеше хаяты нәрсәгә багышланган? Хаяты нәрсә белән тутырган? Һәм шулай ук яшьлек, саулык һәм малны нинди юллар белән тапты, кәсеп итте һәм нинди урыннарга сарыф итте һәм алган гыйлеме белән амәл кылдымы, юкмы? Биш нәрсә хакында сорау. Бу сорау булыр, бу нәрсәнең хисабын бирмичә, адәм баласының кубарылган урыныннан аяклары кузгалмас кыямәт көнендә. Менә безнең бүген дә безнең әйтик, нәтиҗә чыгару вакыты. Ягъни адәм баласы үз-үзенә хисап бирергә тиешле. Хасибу кабля ан тухасибу. Сезгә хисап биргәнче үз-үзегездән хисап сорагыз. Спросите себя отчет до тех пор, пока с вас не взяли отчета. Умар радиаллаху анхуның сүзләре бу. Шуның өчен бер ел үтте. Безнең бит елыбыз нәрсәдән тора? Айлардан, атналардан, көннәрдән, төннәрдән, сәгатьләрдән, дакыйка, минута, сәния, секунда мизгелләрдән. Менә бу ел эчендә мин нишләдем? Өммәтемә, динемә миннән нинди файда булды? Аллаһ Тәгалә миңа бер ел бирде. Шул ел эчендә өммәтемә нинди файда? Мәсәлән, җәмаатыма, мәсҗидемә, мәхәлләмә мин нинди файда иттем? Умар радыяллаһу анху әйтә иде. Син бүген Аллаһ өчен нишләдең? Что ты сегодня сделал ради Аллаха? дигән. Нәфесең өчен түгел, Раббың өчен, өммәтең өчен. Мән ла яхтаму би әмрил муслимина фәләйсә минһум дип пәйгамбәребез әйтә. Мусульманнарның эшләре хакында ихтимам күрсәтмәгән, кайгыртмадан, кайгыртмаган кеше алардан түгел. Тот, кто не проявляет заботы о делах мусульман, он не из них, пәйгамбәребез әйтте. Уммәтул уммә Мухаммадия, Мухаммад алейһиссәламның өммәте. Өммәтебезнең бар мәшәкатьләре, мөшкиллекләре, проблемы, шуларны хәл итәр өчен, җиңеләйтер өчен минем нинди өлешем булды? Мин файдалымы, зарарлымы бу өммәтенең бер шәхесе? Я полезный член уммы Мухаммад или вредный? Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә, Хайрун наси анфахум линнас. Кешеләр арасында иң хәерлесе, яхшысы, файдасы күбрәк дигән. Лучшие среди людей это те, кто больше пользы приносит. Бездән файда булырга тиешле. Өммәтебезгә, үзебез өчен генә түгел, өммәтебез өчен. Чөнки без Мухаммад алейһиссәламның өммәте. Без бер өммәт. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Инна һазихи инна ин, бу менә сезнең өммәтегез уммата вахида ва ана раббукум фа'будун." Мин сезнең менә бу сезнең өммәтегез бер өммәт. Мин сезнең Раббыгыз, миңа ибадәт кылыгыз. Шул өммәткә без нишләдек? Сөекле пәйгамбәребез өммәте өчен хезмәт итә иде, өммәтен сөя иде, өммәте өчен тырыша иде, үзенең гомерен, яшьлеген, саулыгын, малын өммәте өчен багышлады. Һәм кыямәт көнендә бер дәрте уммәти, уммәти, өммәтем, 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 моя умма, моя умма дип пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам әйтә. Шул яктан үрнәк булсын, пример, без дә өммәтебез өчен шулай яшәүче булыйк, хезмәт итүче булыйк, файда итүче булыйк. Бер елыбызга хисап бирик. Бу дөнья өч көнлек, Хасанул Басри хәзрәтләре әйтә. Беренче көн үткән көн. Икенче көн бүгенге көн, өченче көн иртәгесе көн. Үткән көн, прошедшая жизнь. Анардан ибрәтләнергә кирәк. А ничек ибрәтләр, урок? Күпме бар Аллаһның әмерләре, кеше үтәмәде. Бүген бересен генә үтиек әле. Күпме бар тыйганнары, запретов, фәсад, фәхиш, бозыклык, харам. Кеше тыелмады икән, бүген әкалю калил, бересеннән генә тыелса, үткәненнән ибрәтләнгән була. Башка хәлдә кеше ибрәтләнми, димәк, никакой урок не извлекает. Икенче көн, бүгенгесе көн. Бу ганимәт, сугышта тапкан мал кебек, кадерен белеп яшиек. Икенче көн, өченче көн, иртәгесе көн, хәтәр әле, несет опасность. Я яшәрмен, я дөньядан китәрмен. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә Коръән алдында әйтә, Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим, вал аср. Аср белән ант итәм. Асрның күп мәгънәсе, тәфсирләрне ачсак, Улямаул кирам, муфассирин хәзрәтләре ничек ачыклыйлар бу кәлимәне, бу сүзне? Иң беренче икенде вакыты. Намаз, төн, көн, заман. Кеше хаятының, өмеренең вакытын, кадерен белеп яшәргә тиешле. Аллаһ Тәгалә шунарга игътибар кыла. Ибнуль вакт, вакыт баласы, сын времени. Араб телендә әл-лугатул араби, грамматика арабского языка. Анда үткән заманның һәм киләсе заманның фиаллары бар. Мады, мудари. Грамматика арабского языка многому нас учит. Это тоже шариатская наука. Чөнки Коръәнне, сөннәтне, араб телен белмичә, улюму шари, шариатские науки невозможно понять. Нәрсәгә безгә, минем остазым Нур Мухаммад хәзрәт әтә иде. Учит многому наш глаголы, безгә сарафтан дәрес бирә иде. Все наши действия, бөтен фиалләребез, хәрәкәтләребез, амәлләребез в прошлом. Планы, планнар, надежды, хыяллар, проекты в будущем. Аның кечкенә генә өлешен амәлгә ашырыбыз. Ведь маленькую толику воплотим. А вот расстояние между прошлым и будущим, вот эта тонкая грань безнең хаятыбыз, наша жизнь. Икенче дәрес. Сөекле пәйгамбәребезнең һиҗрәте. Сөекле пәйгамбәребез 571 елны Рабиул Әүвәл аенда үзенең валадәте белән бөтен аләмләрне тәшриф кылды, хөрмәтләде. Җәзиратул Араб, Аравийский полуостров, кызып торган ком сахралары арасында урнашкан Мәккә шәһәрендә дөньяга килде. 40 яшенә ирешкәч, Аллаһ Тәгалә нубуват, пәйгамбәрлек хезмәте белән аны хөрмәтләндерде, китабын индерә башлады. 13 ел пәйгамбәр булып Мәккәдә хезмәт итте. Аннары асыл ватаны булган Мәккә шәһәрен калдырып, Мәдинәту Мунавварага, Мәдинә шәһәренә һиҗрәт кылды. Безнең ислам тәкъвиме календаренең башлануы шуның белән. Ел хисабы шуның белән башлана. Умар ибн Хаттаб шуны гамәлгә ашырды. Кемнең тәкъдиме буенча? Али кәррамаллаһу ваҗһуһуның тәкъдиме буенча кабул итте. Чөнки сахабалар тупландылар бер мәшвәрәгә, шура. Коръәндә шура сурасы бар, совет. Аллаһ Раббыбыз әйтә, Әстәгыйзу билләһ, Ва амрухум шура бәйнәһум. Икенче аяти кәримәдә Әстәгыйзу билләһ, Ва шавирхум фил амр. Сөекле пәйгамбәребезнең хадис шәрифе Абу Даудта килә, Әл-мусташару му'таман дип. Үзара алар эшләрне киңәш белән алып баралар. Алар белән үзлә эшләреңдә киңәш дип. Киңәшкән кеше имин. И советуйте с ними в делах своих. И они решают свои дела на основе взаимного совета между собой. Тот, кто советуется, он обезопасен по результатам принятых им решений. Дип. Бу пәйгамбәребезнең хадис шәрифе. Киңәште Умар ибн Хаттаб. Кем тәкъдим итте төрле-төрле даталарны, тарихларны, вакыяларны. Бәдер сугышы, мәсәлән, Пәйгамбәребезнең вафаты, пәйгамбәребезнең дөньяга килүе, Мәккәне фәтх итү нәтиҗәдә Али радиаллаһу анһу тәкъдим итте һиҗрәттән башларга. Бөтен сахабаи кирам хәзрәтләре радиаллаһу анһум кабул иттеләр бу нәрсәне. Һәм 638 елны бу нәрсә Умар ибн Хаттабның хилафәте вакытында кабул иткән. Һиҗрәттән башладылар. Чөнки һиҗрәт белән яңа бер Сәхифә, өммәтебезнең хаятында бөтен кешелек дөньясының тарихын үзгәртә торган бер вакыйга барлыкка килде. Бөтен кешелек дөньясының тарихына тәэсир кылдыра торган, яңа бер юл, ишек ача торган вакыйга барлыкка килде. Пәйгамбәребез 13 ел асхабул кирамны Коръән һәм тәһәҗҗүд, кыямул ләйл мәктәбендә тәрбия итте. Яңа буын, поколение үстерде. Кайсы өстенә ислам рисаләтен, ислам динен таратырбыз дип, таблиг, дәгъват эшләренә без әзер дип, шул Аллаһның нурын мәшрик белән мәгърип арасына ирештерербез дип, готов, әзерләде, подготовил аларны. Чөнки бу дәгъватны, бу вазифаны һәр кеше өстенә ала алмый. Тәрбиясе булмаган кешенең бу эшне башкара алмавы ачыктан көн кебек мәгълүм. Ул аларны әзерләде. Һәм күченделәр Мәккә шәһәренә. Мәккә шәһәренә, Мәдинә шәһәренә. Шунда яңа бер җәмгыять, яңа бер дәүләт нигезенә таш салды сөекле пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам. Үзенең дусты, халиле Абу Бакр радыяллаһу анһу белән бергә һиҗрәт кылды. Бөтен Мәдинә шәһәренә, Мәккә шәһәренә бу бәйрәм булды. Чөнки Аллаһның Расуле ник киңәнмәсеннәр, ник шатланмасыннар. Һәм әйтә Җәә Расулуллаһ, җәә Нәбиюллаһ, Аллаһның пәйгамбәре, Аллаһның Расуле килде. Һәм арәбләргә махсус булган көйләр белән шундый шигырьләр әйттеләр, укыдылар. Тала'ал бадру алайна мин саниятил вада ваҗаба шукру алайна ма да'a лиллахи да أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع مرحبا يا خير داع Искиткеч мәхәббәт белән, хөрмәт белән, тазим белән тулы йөрәктән чыккан сүзләр. Сөекле пәйгамбәребез шуны кабул итте, хуш күрде. Шуның өчен сөекле пәйгамбәребезгә багышланган шигырьләр ул сөннәт амәлләреннән санала. Кабул иттеләр, һәрбересе үз йортына кунак итмәкче була. Чөнки Расул Акрам саллаллаһу алейһи вәсәлләм бәрәкәтләре мубарак инсан. Аның һәрбер баскан аяк изе нур бәрәкәт китерә иде. Һәрбересе кунак итәргә теләде. Һәрбересе тәвәнең тезгененә ябаштылар дөянең. Сөекле пәйгамбәребез әйтте, "Даха, сез аны калдырыгыз, тимәгезче, фә иннаһа ма'мура, дөреслектә анарга әмер булды. Ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан боерыгы буенча, Аллаһның кушкавы буенча тукталыр, шунда инәрбез, шунда яшәрбез. Һәм кемгә кемнең башына бәхет кошы инде? Кемгә насыйп булды булырга михмандар Расулуллаһи саллаллаһу алейһи вәсәлләм пәйгамбәребезне кунак итәргә? Абдулла ибн Зайд, Зайд ибн Халид, Абу Әйюб әл-Ансари хәзрәтләре радыяллаһу анһу. Аның өендә сөекле пәйгамбәребез 6-7 ай яшәде. Үзенә өй төзегенчә. Һәм пәйгамбәребез нишли башлады? Пәйгамбәребез алейһиссәлам мәсҗид төзеде. Һәм мәсҗид төзелешенә үзе дә катнашты, кирпичләрен йөк ташыды. Һәм ни әйтте? Мән бәна лилләһи мәсҗидан, бәналлаһу ләһу бәйтән фил җәннә. Кем Аллаһ ризалыгы өчен мәсҗид төзесә, я мәсҗид төзелешенә бер өлешен керткән булса, бер уч туфрагын салган булса да, ул кешегә Аллаһ Тәгалә җәннәттә аерым бер йорт төзиячәк дип. Менә пәйгамбәребез мәсҗид төзи. Ни өчен мәсҗидне? Өммәтен туплар өчен, берләштерер өчен, арада мәхәббәт, дуслык, бер сүздә, бер сафта булсыннар өчен. Киблалары да бер булсын дип. Шунда мөһим мәсьәләләрне хәл итсеннәр өчен, бер-берегезгә ярдәм булсыннар, ярдәмче булсыннар өчен, бер-бересенә дус, кардәш барлыкка килсен шушы Аллаһның йортында. Һәм пәйгамбәребез нәрсә эшләде? Мәктәп ачты. Шушы мәсҗиднең тирәсендә Асхабу Суфада 70 сахабаны өйрәтә башлады. Мәктәп, мәдрәсә ачты, школу мусульманскую. Элемнең әһәмияте шунардан аңлашырга тиеш. Важное знание мы из этих исторических моментов в жизни пророка, алейхиссалям, должны понимать. Пәйгамбәребез вакытында тугыз мәктәп мәдрәсә иде Мәдинәдә. Һәм пәйгамбәребез бу шәһәр өчен файдалы эшләр эшләмәкче булды. Чөнки мусульман кеше бер җиргә килә, ул аны ислах кыла, бозмый, ислах кыла, төзәтә, файда китерә. Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам су юк иде. Айша анабыз иде, сывы бик эч эчәлмәү дәрәҗәсендә, противная мерзкая вода иде Мәдинәдә. Пәйгамбәребез коелар казатты, 50 колодцев вырыли. Вопрос с водоснабжением решен был. Һәм пакларга кушты Мәдинәдә, очистили город от мусора. Ислам ул паклык, арулык дине, ислам это религия чистоты. Һәм шулай ук вопрос продовольственный решили. Невозделанный земли эшкәртелмәгән, чәчелмәгән җирләрне кем әтә бу җирләрне алды икән, анда хезмәт итте икән, ул кешенең җире булсын. Ризык мәсьәләсе, туклану мәсьәләсен хәл итте пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам. Аннары мухаҗирлар Мәккәдән үз асыл ватаннарын күчен калдырып, Лилләһи ва ли расулихи Аллаһ һәм Расуле өчен һиҗрәт кылган мухаҗирләр һәм аларны кабул иткән ансарлар Мәдинә мөселманнар арасында дуслык, кардәшлек барлыкка килсен өчен бер-берсенә кардәш дус кылды сөекле пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам. Аннары җир йөзендә беренче конституция, Дустурул Амәл кабул ителде. 52 маддәдән ибарәт, 52 статьи иде. Мәдинә сәхифәләре, свитки Медины является под охраной ЮНЕСКО ул. Чөнки анда мөселманнар гына түгел, анда Бану Кайнука, Бану Курайда, Бану Надир кабилә, яһүдиләрнең кабиләләре яши иделәр. Һәм Аус, Хазрач, мөселман булмаган арәпләрнең кабиләләре яши. Ничек үзара яшәргә? Ничек мөшкиллекләрне хәл итәргә? Пәйгамбәребез шул дәүләтнең башлыгы булды һәм бөтен кешелек дөньясына беренче конституцияне тәкъдим итте. Һәм җинаять, преступление, грабежлар булмасын дип, пәйгамбәребез судебный вопрос решил, казыят мәсьәләне хәл итте. Һәм башкалар. Менә без дә шулай булырга тиешлебез, азиз кардәшләр. Без дә кая барабыз, ул җиргә нур, мәхәббәт, ислах, бәрәкәт китерик. Аллаһ Тәгалә бу Мухаррам аена җиттек. Сөекле пәйгамбәребез әйтә, Мухаррам ае шаһруллаһ Аллаһның ае. Һәм анарга сорау бирделәр. Иң саваплы, иң саваплы намаз нинди? Фарыз намазлардан соң һәм Рамазан аен рюзасыннан иң саваплы, иң фәзиләтле рюза нинди ул әйтте? Афдалу салати бәгъдәл мәктуба кыямул ләйл. Биш вакыт намаздан фарыз кылынган, мәктуб дигән предписанный, фарыз кылынган биш вакыт намаздан соң иң саваплы, иң фәзиләтле намаз төнге намаз, кыямул ләйл, тахаджуд намазлары. Сәхәр вакытларында әйтсәк тә дөрес укыла торган намазлар. Һәм Рамазан аеның рюзасыннан соң иң саваплы, иң гүзәл, иң файдалы рюза Аллаһның аенда Шахруллаһ, Мухаррам аенда тоткан рюзалар. Пәйгамбәребез Мәдинәгә күченгәч, күрде, яһүдиләр рюза тоталар. Ашура көне бу айда бар әлдә. 10 көн. Һәм сорады рюза тотуның сер хикмәтләрен, сәбәпләрен. Алар шулай җавап бирделәр. Без не Муса алейһиссәламне һәм аның кавын Бәни Исраилне Аллаһ Тәгалә Фирауннан һәм аскарыннан коткарган өчен без Аллаһга шөкер йөзеннән рюза тотабыз. Имам Муслимның риваятында Имам Навави аның шархын бирә бу хадис шәрифнең. Һәм пәйгамбәребез әйтә, мин Мусага сезгә карата хаклырак. Я больше прав имею на пророка Мусу, алейхиссалям. Чөнки ул да Аллаһның расулы, мин дә Аллаһның расулы. Мусульманнарга, сахабаларга руза кушты тотарга Ашура көнендә, 10 көндә. Һәм аерылсыннар, аерылсыннар өчен 9-нчы, 10-нчы, я 10-нчы, 11-нче, я 9-нчы, 10-нчы, 11-нче көнендә. Ашура көненең рузасы фарызлык дәрәҗәсеннән төште, өммәтебез тотмый башлады. Качан безгә Рамазан аеның рузасы фарыз булды? Хиҗрәтнең икенче елында, Шабан аенда, дүшәмбе көнендә Аллаһ Тәгалә Рамазан аеның рузасын фарыз кылды. Бу нәфел дәрәҗәсенә инде. Ләкин бу рузаны хакында сөекле пәйгамбәребез әйтә, юкаффиру санатул мади, үткән елның гөнаһларына кәфәрәт, искупление грехов за прошлый год дигән. Кәфәрәт кәлимәсенең мәгънәсе шул була. Һәм пәйгамбәребезнең бер хадисе бар, әгәр дә киләсе елга мин яшәсәм, если я доживу до следующего года, мин Мухаррам аеның 9-ында да руза тотармын. Я и 9 числа буду поститься. Ләкин ирешергә насыйп булмады. Рафикул А'ла иң олы дустына пәйгамбәребез күченде бу фани дөньяны калдырып. Һәм имам Газали хәзрәтләре 999 китап язган, 300 мең хадисны иснадлары белән белгән Хуҗҗәтул Ислам хәзрәтләре Ихья Улумуддин Му'табар китабында яза. Кеше Мухаррам аен ничек бәрәкәт, ибадәт белән баш, бәрә, ибадәтләр белән, изге гамәлләр белән башласа, бу бәрәкәт елның калган көннәренә дә ирешер. Шуның өчен бу аебызны изгелек белән, ибадәт белән, өммәтебезгә хезмәт итү белән, мәхәлләбезгә, мәсҗидебезгә файда итү белән башлыйк. Шушы бәрәкәт башка көннәребезгә дә ирешсен. Аллаһ Раббыбыз яңа сәнә исламияне 1439 сөекле пәйгамбәребезнең һиҗрәте буенча башланган елны Бөтен өммәтебезгә мөбарәк әйләсен, мәбрук кылсын. Аллаһ Тәгалә яңа куәтләр, яңа мәгърифәтләр насыйп итсен. Аллаһның гүзәл колы, сөекле пәйгамбәребез алейһиссәламның лаеклы өммәте үзара иманлы кардәшләр булып, сөекле пәйгамбәребез ничек әйтә? Ва куну ибадаллаһи ихвана. И Аллаһның коллары, кардәш булыгыз. И будьте рабы Аллаһа, братья. Кардәш булып яшәвебезне җөмләбезгә насыйп итсен һәм килгән җиргә бездән файда күрсеннәр. Һәм сөекле пәйгамбәребезнең лаеклы тәмсилчеләре булып яшәйек. И дать, пусть Аллах даст вас, нам возможность прожить, будучи достойными представителями пророка Мухаммеда, саллаллаху алейхи. Аллаһ Тәгалә мубарак әйләсен. Ва акулу кавли хаза ва астагфируллах ли ва лакум. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة ما يطيع الله تعالى ورسوله فقد رشد وما يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم انصر من نصر الإسلام وأيد من أيد الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء Шул сүземне әйтеп, үзем өчен һәм сезнең өчен, әзиз кардәшләр, һәм бу сәгатькә җитмәгән иман, ислам әһелләре өчен ярлыкауны сорыймын. Сез дә Раббыбыздан мәгъфирәтне сорагыз, чөнки ул Гаффару зунуб, гөнаһларны кичерүчедер. Һәм бик мәрхәмәт, шәфкать ияседер. Дуа кылган кешенең дуасын кабул итә һәм инсанның, кешенең калебендә, йөрәгендә нечкә серләргә кадәр хәбәрдар, хәбәре булган Раббыбыз. Ва акыймус-саләһ, җома намазын рәхим итеп торгызыйк, валлаһу я'ләму мә тәснаун, Аллаһ Тәгалә кылган эшләрне, гамәлләрегезне беләдер. Җома намазын ике рәкәт фарызы, соралу потесниться вперед пройти, чөнки тагын мөселман кардәшләребез җитеште, еще наши братья зашли, алга, теснее басыйк, иншалла, арабызга шайтан кермәсен.